Безнең каршыда көнчыгыш төрбе бинасы тора. Төрбе 14-нче гасырның 30-нчы елларында төзелгән. Затлы болгар нәселе Барашбәтләрнең гаилә төрбәсе булган. 18-нче гасыр башында кырылма христиан храмы Изге Николай чиркәве буларак файдаланылган. Төрбәдән чыгып уңга борылсагыз, сез Җәмиә мәчетенә һәм дөньяда иң зур басма Коръән куелган истәлек билгесенә килеп чыгарсыз. Уңга борылып, хан сарайына чыгарсыз.